Барыгызга да хайырлы көннәр, хайырлы кичләр, кем кайчан карый дигәндәй. Нәрсә әйтәсем килә, кызлар? Барыгызны котлыйсым килә. Без бик уңышлы гына каталогны яптык. Менә хәзер бүген без яңадан эшли башлыйбыз, яңача, яңа көчләр белән яңа каталогка керәбез. Бу каталогта безнең планнар бар, бик зурдан-зур планнар. Biz инде сезнең барыгыз белән, лидерларыбыз белән бу айда дип инде июль аенда, июль башында, 2 июльдә ала бирсә, очрашу планлаштырабыз. Монда инде безнең серебряный көмеш директор чакырылган. Ул безгә инде система турында аңлатачак, безгә яңа система кертәбез үзебезнең эшебезгә. Шуңа күрә бик зур шундый чара көтелә. Барлык лидерларымны да, кызларымны да барыгызны да көтеп калам әлеге кичәгә. Инде бу каталогка килсәк, без сезнең белән шулай ук өйрәнүләрне дәвам итәчәкбез. Без инде сораштыру үткәргән инде группада. Шул сораштырулар буенча билгеле бер темаларны без сезнең белән карап үтәрбез. Нинди темаларга тукталабыз дигәндә, темалар шактый күп. Менә шулар арасыннан менә Алия дә үзенең белгәннәрен барысын да сезгә ВКонтактедагы эш алымнарын барысын да сөйләр. Сәлам барыгызга да. Кәйфләрегез яхшы дип уйлыйм. Менә безнең бит инде яңа каталог башланып китте. Яңа каталогта инде без обучение башларга уйладык. Бу инде кемгәдер яңалык булыр, кемгәдер инде бары тик кайчандыр алган белемне нагату булыр дип уйлыйбыз инде. Иң беренче үземнән чыгып әйтәм, мин ВКонтактедагы рекрутинг турында сөйләрмен. Моңа инде әлбәттә үзебезнең личный брендта керәчәк. Моңа инде кешеләрне шушы компанияга чакыру һәм инде шулай төрле үзебезнең ясаган коллажлар һәм шулай видео обзорларны, төрле объявленияларны шушы ВКонтакте платформасында ничек урнаштырырга, ничек дөрес урнаштырырга, кая урнаштырырга, гомумән ничек кулланырга бу материалларны шушы платформада. Менә шушы турында мин барысында бәйнә-бәйнә аңлатып бирәчәкмен. Әйдәгез безнең белән кызлар, бездә күңелле, рәхәт. Бөтенегезне дә үзебезгә чакырабыз. Хайырлы имин көннәр барыгызга да. Инде әлбәттә ВКонтакте белән генә шикләмибез. Без бит инде күпләребез безнең яңа килгән консультантлар, шуңа күрә мин барысында теге өстен генә алмыйча, беренче класс баласына шикелле баштан ук аңлатармын дип уйлыйм. Беренчедән без сезнең белән видео обзорлар буенча карап китербез, чөнки сораштыру үткәргәндә бик күп кеше видео обзорлар турында сораган һәм шуның турында өйрәтүне үтенгән. Шуңа күрә видео обзорларның без сезнең белән төрләрен өйрәнербез. Нинди видео обзорлар бар? Мисал өчен продукция видео обзорлары аерым әйме? Аннары икенче яктан без личный бренд аша продукцияны тәкъдим итәргә өйрәнербез сезнең белән. Менә шул һәм видеоларга төшерергә өйрәнербез, нинди төп элементларны кулланырга икәнлеген өйрәнербез. Чөнки барыбыз да белеп бетерми. Мисал өчен продукцияны без төшерәбез, сөйләмибез, яшәй язмыйбыз. Менә тирәлектә, гомумән алганда, кеше тормышында без менә тыңлыйбыз икән кешене. Кемдер мисал өчен колак белән кабул итә, кемдер күз белән кабул итә. Шуңа күрә без консультантлар продукцияны тәкъдим иткәндә без сүз белән дә әйтергә тиеш, без язырга да тиеш, кемгәдер менә ничек тәэсир итә бит ул, менә барысын да без кулланабыз. Менә аларны ничек кулланабыз, нинди приложениеларда эшлибез, гомумән алганда без видео обзорлар буенча бу юлы тулысынча өйрәнербез дип уйлыйм.
Оля инде аңлатып китте үзенең ВКонтактеда ничек алып барачагы турында. Шуңа күрә безнең менә бу планга менә шундый өйрәтүләр куелган инде. Әлбәттә, өйрәтүдән тыш без әле сезнең белән клиентский чатны алып барабыз, статусларда эшлибез. Көн саен бездә бизнес чакырулар. Без аларны читкә куймыйбыз, алар безнең көндәлек эшләребез. Инде булар безнең өстәмә эшләр. Шуңа күрә без барысын да белергә тиеш. Без личный брендны үстерергә тиеш. Без продукция белән эшләргә тиеш. Шулай ук, әлбәттә, онлайн эшләребез безгә ярып бара. Новинкаларына килсәк, нәрсә әйтәсем килә. Новинкалар бик күп. Менә үзегездә күреп торасыз. Аеруча безнең менә инде бу умный порошок дибез инде, акыллы порошок чыкты безнең. Кызык инде исеме умный порошок. Шундый бер лист, менә шундый салфетканы салырга кирәк стиральный машинага име безнең. Һәм ул менә порошок шикелле инде 5 килограммны юачак безнең. Шуңа күрә бу новинкадан файдаланып калыгыз, тизрәк заказ бирегез, чөнки бездә новинкалар һәр вакыт скидка белән бара, аннан соң бәясен күтәрәләр. Һәм тагын шулай ук новичоклар буенча әйтәсем килә, менә яңа килгән кешеләргә безнең шәп подарок булачак. Ул подарокны алыр өчен 1500 сумга заказ ясарга кирәк булачак. 1500-гә заказ ясый, 20% скидкасында ала әле ул. Һәм дә инде менә шушындый шәп юа торган наборлар булачак аларга. Менә шундый үзегездә күреп торасыз, бик шәп. Шуңа күрә туганнарыгызны, якыннарыгызны чакырыгыз, килсеннәр, бүләкләрне алсыннар. Бик шәп булачак.